Соңғы 10 елда республикада 35 районда су чистарту құрылмалары сафқа басқан. Әлгі исемлекке шушы күннәрдә Кайбыч районында кертелде. Бу хакта тулырак Мөршидә Җихан репортажы. Бүгін Кайбыч халкы өчен бик әһәмиятле көн менә монда күреп торасыз. Чистарту җайланмалары өчен шушындай бина эшләнгән. Олы Кайбыч читендә калкып чыккан яңа бинаның эче тулы автоматлаштырылган техник җиһаз, аның ничек эшләве куәте турында тантаналы ачу вакытында җиткерелде. Җирле хакимият вәкилләре, кунаклар һәм тармак белгечләре катнашында узган чарада чыгыш ясаучылар су чистарту корылмаларының Кайбыч районы өчен әһәмиятен искәртте. Гади халыкка бу чистарту корылмаларының файдасы бик зур. Беренчедән, гади халык выгребной ямалардан китә. Центральная система канализацияга подключаться ителә. Менә шул и экологиктан бик зур файда инде. Файдалы хезмәткә көч куючыларга рәхмәт хатлары тапшырылды һәм Альберт Рәхмәтуллин район халкы исеменнән юынтык суларны чистарту объектын төзүдәге ярдәме өчен Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановка рәхмәт сүзләрен җиткерде. Олы Кайбычта барлыгы 7 чакрым канализация торбалары сузылган. Бу әле тулайым алганда район ихтияҗын 20%-ка гына каплый. Өстәвенә сафка баскан һәр тармакның әзер белгечләре булу шарт. Безнең бөтен авырлык шунда, урыннарда яхшы специалистлар табып, шулар белән тәэмин итү. Мәктәптә бит һәр вакыт директор бар, завуч бар, общественный сооружениеларда безнең улай берләр юк. Без даже мастер уровеньда даган бунда кеше белән тәэмин итә алмыйбыз. Менә беренче читенлекләрнең берсе шушы. Икенчесе химия күп бит инде. Һәрбер шәхси хуҗалыкта дип әйтик инде. Химиялар белән куллана торган кешеләр күп. Стиральный машинадан чыга, шулай бит. Аннан соң теге кайсы бер кешеләр машина ремонтлыйлар, или жуалар керосин белән. Аларны тоже шунда раковинага ташлыйлар. Аннан раковинадан ул монда очистойга төшә. Менә бу әйберләрне тәртипкә кертәсе иде. Аннан соң бик күп инде монда хәзер алып киләчәкләр авыллардан. Жидкий бытовой отходы дип атала инде ул. Аларны дөрес итеп тапшырырга кирәк. Кайбыч районы бу төр читенлекләрне алдан күреп, мөмкин кадәр белгечләр мәсьәләсен хәл итәргә тырыша. Дөресен әйткәндә, ул күп җирдә дә кадрлар җитмидер инде. Бездә дә бераз гына бу мәсьәләдә сораулар бар. Кадрларны иретәчәкбез. Инде команданы җыйдык. Кайсы бер автоматикалар, бик кыен автоматикаларын республика күләмендә договор нигезендә бирәчәкбез оешмаларга. Булай, минемчә, матур иттереп өйрәнербез. Өйрәнә белә кайбычлылар. Максат куйган икән ирешә торган район, югыйсә оешкан елларында җыелыш үткәрергә кайткан Илдар Гыйлметдинов утырырга урындыклары да юк иде дип искә ала. Бер юк иде, бер нәрсә юк иде. Инде менә бүгенге көндә Кайбыч шуның кадәр матурая, зурая, күп кенә бөтен программаларда катнаша. Безнең җитәкчебез Рөстәм Дөргалиевич үзе авыл кеше булганга, ул авылга нык игътибар итә, нык теге ярдәм итәргә тырыша һәм күп кенә программалар менә Кайбычта тормышка ашырыла. Юллар булсын мул, менә бассейн булсын мул, яки анда культура чаклары булсын мул. Барсы да киртен генә монда барлыкка килде һәм бүген Кайбыч иң матур район үзәкләренең берсенә әверелде. Су чистарту җайланмасы биологик чистарту корылмаларын яңарту республика программасы буенча төзелгән. Ул тәүлегенә 250 кубометр кулланылган суны кабул итеп чистарта ала. Дөрес, әлегә аны тулы куәткә эшләтеп булмый, чөнки күбесенчә дәүләт оешмалары биналарына хезмәт күрсәтелә. Шәхси хуҗалыкларны биологик чистарту торбасына тоташтыру киләчәк эше. Аның өчен кайбычлылар махсус коллекторлар төзергә ниятли. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.